Исәнмесез укучылар. Бұрынғы Греция полисларын өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгінгі тема Аттика игенчеләре җирләрен һәм азатлыкларын югалталар дип атала. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталырбыз. Бұрынғы Аттика һәм аның халкы Афина полисында Оксияклар һәм Демос игенчелекнең авыр хәле. Урта Грецияда Аттика дигән өлкә бар. Аның төп шәһәре Афина булган. Аттика ярлары кораблар туктатыр өчен уңайлы тирән бухталар белән йоргаланып беткән. Аттикада мул сулы елгалар юк. Өлкәнең күпчелек өлеше таулар белән капланган. Аның ташлы туфрагында будай һәм арпа начар үсә. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Игенчелек белән шөгыльләнергә табигать шартлары начар булгач, Аттика халкы нәрсә белән шөгыльләнгән икән соң? Безнең эрага кадәр 8-7 гасырларда Афинада тимерчеләр, шүлмәкчеләр, итекчеләрнең күпләгән остаханәләре һәм кибетләре барлыкка килгән. Үсә барган шәһәр халкына көннән-көн күбрәк икмәк кирәк була. Ә ул Аттикада җитешми. Аттика игенчеләре җир азлыктан һәм туфракның уңдырышсызлыгыннан кырларда корылыклардан интеккәннәр. Аттиканың табигать шартлары зәйтүн һәм йөзем үстерергә мөмкинлек биргән. Ләкин бу күп хезмәт куюны таләп иткән. Зәйтүн көкрө-бөкрө ботаклы һәм көмеш сыман яфраклы мәңге яшел агачларда үскән. Аның уңышын җыйганда җимешләрне кул белән үзеп алырга кирәк булган. Агачны селкетергә ярамаган. Юкса кыелган җимешләр изелеп, бик тиз кипкән һәм бозылган. Кайчакларда аларны таяк белән суккалап төшергәннәр һәм тиз генә җыеп алганнар. Зәйтүнне шул килештә тузлап та, сөркәгә манып ташаганнар. Алтын су зәйтүн майының иң яхшы сортларын азык итеп, начарракларын яктырту өчен кулланганнар. Майны филтә куелган тар борынлы балчык яисә бронза лампага салганнар. Зәйтүн майын пешкән урыннарга сөрткәннәр, аннан дару ясаганнар. Греклар спорт көрәшләре алдыннан аның белән тәннәрен майлаганнар, тире шомарган. Аттика калкулыкларында да күп итеп йөзем үстергәннәр. Аны сыгып шәрәп ясаганнар. Греклар шәрәпне үзен генә эчмәгәннәр, аны су кушып эчкәннәр. Эчкечелек кискен гаепләнгән. Безнең эрага кадәр 7 гасырда Афинада хакимият башында Оксияклар торган. Гади халык грекчә әйткәндә Демос идарә эшләренә катнашмаган. Сугыш алласы Ареска багышланган калкулыкта Оксияклар шурасы Ареопаг үткәрелгән. Ел сайын Оксия һәм байлар арасыннан 9 идарәче архонтлар сайлаганнар. Алар Аттика халкын хөкем иткән. Әмма Оксияклар үзләренә уңайлы карарлар гына чыгарганнар. Вак караклык өчен хәтта үлем җәзасы да булган. Үзәнлекләрдәге иң яхшы җирләргә Оксияклар хуҗа булган. Гади игенчеләр тау сыртларындагы кечкенә генә уңдырышсыз җирләрне эшкәрткәннәр. Икмәкнең һәр телемен алар авыр хезмәт түгеп тапканнар. Иген улмаган елны бай күршедән бурычка бөртек яисә көмеш аларга туры килгән. Игенченең җиренә аның тынычлыгын һәм төн йокысын җуйдыра торган бурыч ташы куйганнар. Әлеге бурыч ташы крестьян тормышында нинди роль уйнаган соң? Әгәр бурычын вакытында түләмәсә, аның җирен тартып алганнар. Ул ихтыярсыз байның батрагына әйләнгән. Азык һәм кием хакына аның җирен сөргән, йөзем сыккан, зәйтүн җимеше җыйган. Яки үзенең элекеге җирендә эшләвен дәвам иткән. Ләкин җыеп алган уңышның бик аз өлешен генә үзенә калдырган. Калганын җирдән файдаланган өчен яңа хуҗага биргән. Гаҗәп түгел, җирсез ярлы яңадан бурычка кергән. Әгәр бу бәхетсез тагы да әҗәтен түли алмаса, балаларын, хәтта үзен дә кыллыкка бирергә мәҗбүр булган. Бай җир биләүче бурычлы кылны теләсә нинди эшкә җибәрә, шин җирләргә дә сатарга мөмкин булган. Оксиякларның изүенә бөтен Афина Демосы ризасызлык күрсәткән.
Һөнәрчеләр, сәүдәгәрләр, игенчеләр бергә җыйналып, аксөякләр хакимлеген алып ташларга һәм дәүләт белән үзләре идарә итү хокукын яуларга чакырып чыкканнар. Бурыч кыллыгын бетерү һәм җирне яңадан бүлү турында таләпләр яңгырый башлаган. Аттика игенчеләре җирләрен һәм азатлыкларын югаталар диелгән теманың теория өлеше тәмам, практик өлештә очрашканга кадәр.